Бузлар кетті, әммә язгы ташы бітмәді. Якшәмбе көне тотынган яңгырлар инде көйләнеп барган һава торышына гына түгел, елгалардагы су күләменә дә үзгәрешләр кертте. Быел районның авыл трак пунктларына көчле ташу куркынычы янамаса да, кайберәүләр аннан шактый зыян күргән. Су менә шушында булды. Сушы тиктер инде. Аннан тигән. Стена буйлары. Ишек алдында бер бармадык. Тирлектәрне шәрлектәр, су тавыкларын тиртәде. Үлгәннәрдә барынан да. Тәкләрдә калды азрак су эчендә. Шул инде. Менә утыннан алып китте, яланнар бит. Кизле авылында яшәүче Курамшиннар язның галәмәтләренә өйрәнеп беткән инде, әмма быелгы ташу көчле булмаса да су тиз арада килеп җитә. Юлда шишмә суы агып китүче елгачык янындагы 3 йортта яшәүчеләр кырлардан агып төшкән кар суларыннан зыян күрә. Mana kıyma büyüklüğü 2 metrede büyükteyim tuldan. Bunun üstüne alıp gittiğinde ona şundan atana bura neden küpürden hani şu küpürün üstünden çıkıp alıp gitti ol. İdenler üstünde yıklasan bitersin indi salkın diye. Ostan su net geçtiğinde. Şöyle vurduklardan ileride divan korotlar var. Alarga menip niti şöyle paskalap. Yalı çıktı. Авыл җирлеге район хакимияте ярдәме белән хәлне тиз арада уңайга үзгәртәләр. Су агып китсен өчен юлны ярып җибәрәләр. Әмма табигатьнең үз кануннары инде ташу бетүгә бара дигәндә генә Ширмешәндә янә су арта башлый. Яңгырлар сәбәпче була моңа. Әлеге сюжет төшерелгән көне иртән су 350 см булса, төшке аш вакытына 3 метрда 60 см-га җиткән иде. Нәтиҗәдә авыл җирлегенә караучы үрнәк авылына илтүче юл 2 көн торганнан соң кабат су астында кала. Быел безнең язгы ташу кичтә түгел, үткән елгы кебек. Үткән ел бит инде 4 метрда 10 сантиметрга күтәрелгән иде. Үрнәк күперен су басты 20 секундны. Аннан соң ул бер атна торды да су 2 көнгә күпердә су бетте. Су кәмеп алды. Инде менә кабат хәзер безнең су күтәрелә башлады. Авыл җирлегендә проблемалы урыннарны беләләр һәм хәстәрен дә алдан күргәннәр. Су басу куркынычы янаучы йортларга кирип хуҗалары белән аңлату эшләре үткәргәннәр. Су килгәч тиешле ярдәмен дә үз вакытында күрсәткәннәр. Үрнәк күпернең су астында калуы халык өчен әйбәт түгел, но ләкин халык бит инде үз тормыш җаен ала. Алар менә хәзер тау битеннән үзләренә шыйрый торган юлдан инде үзләренең барасы җирләренә баралар. Тормыш бит дәвам итә. Күпер юк дип кенә тукталмый. Ну, почта бит инде пенсияләрнең газетларны илтә шушы юлдан. Кибеткә бит инде баштан безнең Исмагилова Фәния анда продукты белән килеп юл изелгәнчә аларга продукты китергән иде. Халык инде яшьрәкләр йөри китлегә Нурлатка бара. Ну, улы халык өчен әйбәт түгел. Бу атна дәвамында синоптиклар көчле яңгырлар да, кар да вәгъдә итә. Димәк, тынычланырга иртә әле.